Зәңгәр экрандар янына Миңһылыу Рамадан кызы Байбулатованы сакырабыз. Һезне 60 яшьлек гомер байрамыгыз менән балаларыгыз тәбрикләй. Була шундый кешеләр, улар гомер узган һайын эске ихласлыгыннан балкып, бар дөньяны балкытып яшәй белә. Караштарынан нур, күңелдәреннән моң түгеп үзләренең йөрәк йылыһы менән тормышка яместей. Ушу көндәрдә дөньяла безнең өчен иң кадерле булган мөлаем йөзле, изге күңелле сәйебез, бәйемебез, карт әсәебез Байбулатова Миңһылыу Рамадан кызының матур гомер байрамы. Кадерле әсәебезнең ябайлыгы, якын сердәш, кәңәшсе, уңган, өлгөр, хәстәрлекле кеүек күркәм сифаттары гомер юлдарында тормыштан илһам алып яшәргә ярдәм итә. Ул бүген дә безнең өчен терәк таяныс, сердәш һәм кәңәшсе. Балалары, ейән-янсәрдәре өчен назын, йөрәк йылыһын өләшеп, хөрмәтле атайыбыз, кайныбыз һәм карт атайыбыз Фәнис Кинягали улы менән тату дөнья көтәләр. 60 яшьлек юбилее уңайынан ихлас котлап, киләсәк көндәреңдең өмет менән тулы булуын, гомер йомгагың илаһи кояш нурларына ынтылып, шатлык һөйнестәргә генә сырналып алга тәгәрәвен теләйбез. Тыңгыһыз тормыш юлдарында һиңә озын гомер, именлек, гаилә бәхете, дәрт дарман, уңыштар, күтәренке кәеф һәм иң мөһиме ныклы сәламәтлек юлдаш булһын. Артабанда безне һөендереп, безгә терәк таяныс булып, именлек сәламәтлектә яшәргә ятһын. Саф йөрәктән сыккан теләктәрне кабул итсе, туган көнеңдә бәхет, шатлык, һаулык юлдаш булһын, кояш көлһен тормыш күгендә. Яшәү шатлыгы һин безнең өчен, яхшылыгың менән үрнәк һин. Авыр сакта һиңә таянабыз, безнең өчен һәр сак кәрәк һин. Күз нурыңды бирдең безнең өчен, йөрәк йылың булды, гел юлдаш, шатлыгыбыз арта, һиңә карап, безнең арабызда һин булгас. Иң изге теләктәр менән балаларың һәм ейәндәрең исеменнән улың Илнур, киленең Гөлсем, ейәнсәрдәрең Камилла һәм Дарина. Хөрмәтле Миңһылыу Рамадан кызы, балаларыгызның изге теләктәренә безнең иҗади төркем дә ихлас кушыла. Юбилейгыз тик изгелектәр, бай якты иртәләр генә алып килһен. Бергәләп, вак бәхеттәр теләй һиңә, теләй һәр йөрәк. Кояштан нурларын һибә һиңә иртәнән, коштар котлау йырын йырлай һине иргәләп. Кояштан нурларын һибә һиңә иртәнән, коштар котлау йырлай һине иргәләп. Бәхет балкый бүген һинең көләс йөзеңдә, йыелганга ян дусларың табын түрендә. Кояштан нурларын һибә һиңә иртәнән, коштар котлау йырын йырлай һине иргәләп. Кояштан нурларын һибә һиңә иртәнән, коштар котлау йырын йырлай һине иргәләп. Сәскәләргә күмелһен барыр юлдарым, кайгы хәсрәтһез үтһеннәр гомер йылдарым. Кояштан нурларын һибә
yıllay